Хәйрле кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Вәлиева. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Яңа елга күчтәнеш. Әлбәттә инде баллы, тәмле күчтәнешләр дә җибәрәбез солдатларыбызга. 60-нчы балалар бакчасына йөрүчеләр солдатларга бүләкләр әзерли. Мотоцикл, төзелеш материаллары, дизель генераторлары, гуманитар йөкнең чираттагы партиясе әзерләнә. Махсус операциядәге хәрбиләргә һәм аларның гаиләләренә нинди ярдәм күрсәтелә? Иҗтимагый совет утырышында шул хакта сөйләштеләр. Һава торышы бозыла, сак һәм игътибарлы булыгыз. Фәнни-гамәли конференция. Мондай очрашулар әлбәттә халкыбызга аеруча кирәк. Түбән Камада Коюм Насыйри елына йомгак ясадылар. 60-нчы балалар бакчасына йөрүче нәниләр солдатларга яңа ел бүләге әзерлиләр. Ил сакчыларына рәсемнәр ясыйлар, җылы эчтәлектәге хатлар язалар. Бүген аларга кунакка игелекле йөрәкләр төркеме волонтерлары килгәннәр. Кечкенә Түбән Камларга коры душ та ясарга өйрәткәннәр. Мастер-класста безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Кояш, аяз күк йөзе, аллы гөлле чәчәкләр, 60-нчы балалар бакчасына йөрүче сабыйлар солдатларга бүләк әзерлиләр. Рәсем ясаганда ачык төсләр генә кулланалар. Һәм ышаналар, тыныч күк йөзе бүләк иткән ил сакчылары өйләренә исән сау кайтырлар. Балаларның рәсемнәре, медикаментлар, носкилар, җылы киемнәр китә. Шулай ук әлбәттә инде баллы, тәмле күчтәнешләр дә җибәрәбез солдатларыбызга. Солдат туда наливает немножко водички, она пенится очень хорошо. Он моет руки, лицо, потом вот этой тряпочкой вытирается, она не требует смывания. Күрше төркемдә балалар коры душ ясарга өйрәнәләр. Бүген аларга кунакка игелекле йөрәкләр төркеме волонтерлары килә. Әлеге мәктәпкәчә мәгъриф учреждениесе ватанпәрвәрлек юнәлеше буенча күп кырлы эшчәнлек алып бара. Бу елдан башлап безнең балалар бакчасы движение Перу дип исемләнгән юнәлешкә кереп кушылды. Бу юнәлеш кысаларында без балалар белән ватанпәрвәрлек һәм тарихи хәтер кебек юнәлешләрне арттырып барырбыз. 60-нчы балалар бакчасы яңа ел бүләге дигән акцияга кушыла. Әти-әниләр балалар бакчасы хезмәткәрләре белән берлектә гуманитар ярдәм җыялар. Сабыйларның хатлары, рәсемнәре, хәрбиләр өчен күчтәнешләр алгы сызыкка җибәреләчәк. Гөлия Нигъмәтуллина, Гөлназ Җаббарова, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. Түбән Кама фронтка чираттагы гуманитар йөк җибәрүгә әзерләнә. Администрация, армия туганлыгы һәм Донбасс иреклеләре берлеге вәкилләре солдатлар өчен мотоцикл, төзелеш материаллары һәм дизель генераторлары сатып алганнар. Кирәкле сумманы ылы йөрәкле шәһәрдәшләр җыйган. Кемдер хәтта бер көнлек хезмәт хакын биргән. Гуманитар конвойны декабрь башында җибәрергә планлаштыралар. Хәрбиләргә һәм аларның гаиләләренә ярдәм итү чаралары турында Радмир Биләев катнашындагы иҗтимагый совет утырышында фикер алыштылар. Җыелганнар алдында Ватанны саклаучылар фонды һәм халыкны эш белән тәэмин итү үзәге вәкилләре чыгыш ясады. Алар белдерүенчә, солдатларга һәм аларның туганнарына төрле яклап ярдәм күрсәтелә: эшкә урнаштыру, медицина һәм социаль реабилитация. Тик проблемалар да юк түгел. Хәзер СВОда катнашучыларның гаиләләренә һөҗүм итүче мошенниклар активлашты. Түбән Кама мэры профилактик эшне көчәйтергә кушты. Татарстанда бераз суытачак, гидрометеорология һәм әйләнә-тирә мөхитне күзәтү идарәсе хәбәр иткәнчә, иртәгә көндез 1 градус җылы булса, төнлә термометр баганалары -3 градуска кадәр төшәчәк. Алдагы көннәрдә яңгыр яу көтелә, юлларда бозлау булырга мөмкин. Шуңа күрә машина йөртүчеләрдән һәм җәүлеләрдән зур саклык сорала. Теге яки бу хәлгә юлыккан очракта тәүлек әйләнәсе эшли торган 112 номерына хәбәр итегез. Шалтырату бушлай. Сезнең дә сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең WhatsApp номеры 8 917 90 76 077.
Татарстанның урта һөнәри уку йортлары студентлары арасында татар теле һәм әдәбияты буенча олимпиада җиңүчеләре билгеле булды. Шунысы сөендерә, исемлектә Түбән Камаларда бар. Быел конкурс беренче тапкыр оештырыла, анда 600 студент катнаша. Икенче турга шуларның 200 генә сайлап алына. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Юл төзүче табиб эшмәкәрләр, белгечлекләре төрле булса да туган телләре бер. Урта һөнәри уку йортлары студентларын бу олимпиада әле беренче тапкыр очраштыра. Татар телен туган теле буларак өйрәнүчеләр арасында җиңүгә Лениногорскидан Рәниф Хафизов лаек булды. Техникумда татар телен беренче курста гына укытсалар да, аны үзлегеннән өйрәнүне дәвам иткән. Җырлар тыңларга тиешбез, татарча спектакльләргә барырга тиешбез һәм аралашканда да һәрвакыт татарча сөйләшсәк, минемчә без татар телен саклап калырык. Олимпиада 2 өлештән торган. Сентябрьдә читтән торып тест язсалар, бу атнада Казанда сайланган һөнәрләр буенча татарча проект яклаганнар. Алия Сафиуллина укытучылар өчен заманча сайт булдырган. Хәзерге көндә татар телен укыту методикасы искереп бара дип күп фикерләр йөри. Һәм дә яңа алымнар белән кулланып ясалган дәрес карталары урын алды. Һәм дә инде ул кызыклы булачак укучылар өчен. Мин инде үземнең практикамда әлеге эшне кулландым. Яна Уитова татар телен дәүләт теле буларак өйрәнүчеләр арасында беренче урын алды. Тумышы белән Кукмарадан, Арчада укый, үзе удмурт милләтеннән. Татар телен мин бала чактан инде өйрәнәм, аннары мәктәптә һәм көллияттә. Мин татар телен яхшы беләм, ләкин мин әле үстерергә дә телим. Җиңүчеләргә 20 меңнән алып 50 меңгә кадәр акчалата бүләкләр тапшырдылар. Олимпиаданы КФУның филология һәм мәдәният ара багланышлар институты беренче тапкыр оештырды. Бу киләчәктә төрле тармак белгечләре саф татар телендә аралаша алсын өчен кирәк диләр. Безне шунысы куандыра. Бүгенге көндә махсус педагогик килиятләрдә генә түгел, башка килиятләрдә, башка һөнәри белем бирү уку йортларында укучы балалар да менә дигән итеп татар телендә сөйләшәләр, аралашалар, татар әдәбиятын беләләр. Мәктәпне тәмамлаган укучылар өчен алар бит инде студент булып уку йортларына, һөнәри уку йортларына укырга керәләр. Аларның менә шу татар телен камил белүләренең дәвамчанлыгын тәэмин итү өчен Казан Федераль университеты белән менә шу оештырылган олимпиаданың бик урынлы булуына мин ассызыклап басым ясар идем. Кирәкле, чөнки татар телен саклыйбыз икән, безнең татар специалистлар татарча сөйләшә белергә тиешләр. Гаиләләргә дә рәхмәт әйтергә кирәк, чөнки ата-әнкәләрне, әгәр анда иде яхшылап сөйләшмәсәләр, алар балалар белән сөйләшмәсә татар телен әллә нишләсәң дә алар беләчәк түгел. Урта һөнәри белем бирү йортларында укучылар арасында татар теленнән олимпиаданы ел саен оештырырга планлаштыралар. Түбән Камада Коюм Насыры елына йомгак ясадылар. 2025 елда бөек татар галиме этнографы, әдәбиятчы һәм мәгърифәтченең туына 200 ел тулды. Китапханәләр системасында әлеге бөек шәхескә багышланган төрле чаралар оештырылды. Йомгаклау чарасын фәнни-гамәли конференция буларак билгеләп үттеләр. Кылгали исемендәге милли китапханә белгечләре кунакларны галимнең тормышы, бой иҗаты белән таныштырып, кызыклы фактлар турында сөйләделәр. Конференцияның үзенчәлеге шул булды. Унда булса 10 ел буена Казанда Коюм Насыри музейын җитәкләгән Рошания Шафигуллина белән Коюм Насыри идеаллары, Коюм Насыри күтәргән проблемаларны яктырта торган бүгенге шагыйрь Булат Ибраһимов та килгән иде. Бүгенге кичәбездә безнең шундый затлы конференция булып тарихка кереп калды һәм чынлап та без күп кенә вакытта теге кеше турында, мәгърифәтче, язучы турында беләбез дип йөрсәк тә, чынлыкта аның әле менә Коюм кыйысы дигәндәй ул кыюның тирәнлеге күп икәнен бүген яңа үзебездә ачып киләбез. Һәм әйтергә кирәк, район җитәкчелегенә дә, китапханә җитәкчелегенә дә барысына да шундый татар шәхесләренә, безнең милләтебезгә, мәгърифәтебезгә, әдәбиятыбызга файда китергән кешеләрне күтәрү, аларның исемнәрен кабаттан халык күңелендә яңарту, яшьләр күңелендә яңарту бу бик зур күрсәткеч, бик зур дәрәҗә һәм аларга чын күңелдән рәхмәт итәсем килә. Мондый очрашулар әлбәттә халкыбызга аеруча кирәк һәм халкыбыз аеруча мохтаҗ, аеруча укытучыларыбыз, мөгаллимнәребез һәм балалар бакчасы тәрбиячеләр йотлыгып тыңладылар, конференцияда әйтелгән һәрбер сүзне йөрәгенә салып бардылар.
Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Исән, имин булыгыз.